Казанның яңа татар бистәсе. Крайняя улица, ягъни Кырый урам дип халык арасында аталып йөргән урам буйлап киләм. Хәзер бу урам татар театр сәнгатенә нигез салучы, күренекле драматург, Зәңгәр шәл, Сүнгән йолдызлар, Җилкәнсезләр, Җилкуарлар, Назлы кияү кебек пьесалар авторы Кәрим Тинчурин исемен йөртә. Язын Идел елгасы ярларыннан чыгып бу урамны су баскан. Күзге яңгырларда йөри алмаслык сазлыкка әйләнгән. Әҗәен монда халык кәҗәләр асраган, үрдәкләр үстергән. Кышын карга капланган урамнар буйлап атлар җигеп, чаналарга утырып, пишән базарына юл ярганнар. Мин Кәрим Тинчурин исемендәге парк каршында. Кышында, җәендә, көзендә яңа татар бистәсе кырыенда һәр базар көн базар кайный. Бу паркта базар театры. Тинчуринның атын алган ул. Җирдә күпме хәзинәләр ята. Кемдер алдар, кемдер алданыр. Җирдә ята күпме хәзинәләр. Үрелдә ал әгәр теләсәң. Ил тарихы монда 10 сум тора. Укып кара әгәр белмәсәң. Татар тарихы да бер пишмакта 15 сумга нә сатыла. Бәллүр савыт белән янәшәдә алым дисәң кагыл сак кына. Ята монда Шекспир, Тукай, Гоголь, Толстой, Такташ, татар ашлары. Патефонда Булат Мәйсәрәләр һәм кашканнар җырлый башлады. Ашим дисәң, канат алып була, каз канатын сата берәби. Ленин сыны, Шүкәч, Кызыл байрак, коммунизм тиздән киләди. Танылмаган рәссам картинасы куелган ул киштә түренә. Түбәтәйләр, күлмәк, бал итәкләр, онытылмас тарих күренә. Көмеш алка, күзлек, иске сәгать, беләзекләр, агач кашыклар. Театрга килгән кебек килә яшьлегенә мәңге гашыйклар. Яшь әбиләр сата үзе шигеп, зәңгәр шәлен, Казан сөлгесен. Бакчалардан җыйган гөлләмәләр күмеп китә яран гөлисен. Базар көнне монда базар кайный. Табыш алыр икән кем бүген? Бабай белән әби икәү бергә сатып тора үткән гомрен. Гармун тоткан кәләпүшле бабай бер сыздырып куя Сәйдәшне. Прожекторлар, рампа, Софи туты, күтәрелә сәхнә пәрдәсе. Бу паркта базар театры. Җирдә ята милли хәзинә. Кибет түрләрендә торыр шәйләр урам уртасында хәзергә.